Бырын заманда булган ике туган. Аларның кичкенәсе бай, олысы бик ярлы булган. Булар икесе дә бер авылдан икенче авылга йөк ташыганнар. Энесе бай булгач, алаша җиткән, ә абыйсы кылыннарга вакыты җиткән буаз бия җиткән. Бер көнне башка авылда кунганда, төнлә бия кылынлый да, кылын алаша булган арба астына барып ята. Төнлә энесе тышка чыкса, үзенең арбасы астында кылын ятканын күрә дә, кирип абыйсын уята. Тор әле, абый, тор, минем алаша кылынган. Абыйсы әйтә: Юк, энем, синең алаша кылынламас, минем бия кылынлагандыр. Юк, абый, минем арба астында ята. Синең бия кылынлаган булса, бия кырында булыр иде. Бай энесе кымсызланып кылынны бирми. Эшне судка җиткерәләр. Суд байны яклый инде. Шуннан соң үзәк судка бирәләр. Үзәк судта байны яклый. Кылын алашаныкы булып кала. Ярлы дөреслекне тикшерү өчен патшаның үзенә бара. Патша әйтә: Мин биргән сорауларны үтәсәң, кылыныңны алып бирермен. Ярлы: Үтәрмен. Менә сиңа 40 йомырка. Иртәгә шушы 40 йомыркадан 40 тәрә шиби чыгарып китер. Ярлы бик аптырап өенә кайта. Моның була бер кызы. Кыз атасының аптыраганын күреп: Нигә бу хәтле кайгыга төштең, әти? Эй, кызым, яшьли генә анаңнан калдың. 17 яшькә җиткәч, миннән дә каласың инде. Ник алай, әти? Миңа патша көч җитмәслек эш кушты. Иртәгә минем башны кисәчәк ул. Нинди эш ул? Менә 40 йомыркадан 40 шиби чыгарырга кушты. Кайгырма, әти, чыгарырбыз. Атасының тамагын туйдырып, йокларга яткыра. Үзе таңнан торып чәй кайната. Самаварына алып кайткан бөтен йомыркаларны тутырып пешерә дә, әтисен уята. Тор, әти, аша да патшага бар. Торгач, атасы аптырап китә. Эй, кызым, йомыркаларның барысын да пешереп бетергәнсең бит. Патшага ни дип әйтербез? Курыкма, әти. Әйбәтләп тамагыңны туйдыр, аннан соң патшага барып, шибиләр чыкты дип әйтерсең. Хәзер үк бер көн эчендә шәшеп, үсеп, сугылып, суыртылган ярма сорыйлар дип әйт. Атасы тамагын туйдыргач, патшага барып, кыз әйткәннәрне сөйли. Патша бу эшне эшли алмый билгеле. Менә сиңа бер аршын озынлыкта җеп. Шул җептән иртәгә миңа бер аршын озынлыктагы сөлгә сугып китер. Ярлы башын түбән иеп, өенә кайтып китә. Кыз әйтә: Кайгырма, әти, сугарбыз. Иртәгәсен торгач, кыз бармак буе бер агач бирә дә: Бар, патшага әйт, бер аршын озынлыктагы җептән бер аршын сөлгә сугу өчен коралларын да эшләтеп бирсен. Атасы кызның тапкырлыгына хәйран калып, патшага бара. Кыз әйткәннәрне сөйләгәч, патша аны тагын өенә кайтарып җибәрә. Сиңа бу җавапларны кем өйрәтә соң? Ярлы әйтә: Минем 17 яшьлек кызым бар, шул өйрәтә. Ул хәзер өйдәме? Мин ул кызыңны барып күрер идем. Әйдә соң. Патша килгәндә кыз киледә тары төйеп тора икән. Патша кыз янына килә дә: Я, кызым, әйтә алмассыңмы? Синең киләңдә ничә бөртек тары бар? Шуның ничәсе ярма булган, ничәсе тары көе тора? Син монда килгәнче ничә адым атладың? Ничә рәт уңга, ничә рәт сулга борылып карадың? Шуны әйтсәң, мин дә әйтермен, ди кыз. Шуннан соң патша иртәгәсе көнгә кызны үзенә кунакка чакыра. Син миңа кунакка кил. Кием дә кимә, киемсез дә булма. Җәяү дә килмә, атка да утырма. Бүләк тә алма, бүләксез дә булма.
Юлдан да барма, юлдан да чыкма. Кыз барырга ризалык берип кала. Патша киткәч, балыкчыга барып, балык тота торган җитмә, аучыга барып, куян белән бер быжыр алып кайта. Иртән торып, киемен салып ташлый да, өстенә җитмә бөркәнә. Кулына быжырны тота, куянны бут арасына кыстыра һәм патшага кунакка китә. Кыз барганда, бер юлга кирип, бер юлдан чыгып патшага барып җитә. Патша кызның килгәнен күреп, каршы ала. Кыз әйтә: "Менә падишаһым, бүләгем шушы булыр", ди дә быжырны бирә. Патша быжырны тота алмый, быжыр очып китә. Патша әйтә: "Нигә бүләксез килдең? Нигә бүләкне очырдың? Быжыр бүләк түгелмени? Алай булгач, нигә бүләк алып килдең миңа? Кая минем алып килгән бүләгем, күрсәт." "Нигә киемсез килдең?" Кыз җитмәне тотып күрсәтә. "Бу кием түгелмени? Алай булгач, нигә кием кидең?" "Бу киеммени? Бүтән тәнем күренеп тора бит." "Нигә җәяү килдең?" "Нигә җәяү килим? Куянга атланып килдем бит." "Нигә куянга атланып килдең?" "Нигә атланып килим? Аякларым белән җиргә басып торам бит." Патша кызны кунак иде. Ашап эчкәч, кыздан сораштыра башлый. Патша әйтә: "Я, ничек көн күрәсез, ничек тукланасыз?" Кыз әйтә: "Безнең бер генә һөнәребез бар. Басудан балык тотып ашыйбыз." "Кырыда балык булмый бит." "Сез дөрес сөйлисез. Кырыда балык булмый, шулай булгач, алаша да кылынланмый", ди кыз. Шуннан соң патша кызны бик зурлап, кылынны аларга биреп өенә кайтарып җибәрә. Кыз атасы белән әле дә шулай рәхәт кенә яшәп яталар ди.